Hayırlı gün, исәнмесез, хөрмәтле коллегалар. Татарстан президенты указы негізінде Татар энциклопедиясының 5-ші томы татар тілінде дөнья күрде. Ул Татарстан Фәннәр Академиясының энциклопедия һәм төбәкне өйрәнү институты тарафыннан эшләнеп басмага әзерләнде. Бу уңайдан без бүген матбугат конференциясе үткәрәбез. Сезгә кунакларыбызны тәкъдим итәм. Искәндәр Гиләҗев, Татар энциклопедиясе институты директоры, тарих фәннәре докторы, профессор. Рафаэль Шайдуллин, Татар энциклопедиясе институтының энциклопедистика үзәге җитәкчесе, тарих фәннәре докторы, профессор һәм Фәрит Ялалов, Татар энциклопедиясе институтының директор урынбасары, педагогика фәннәре докторы, профессор. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар, исәнмесез. Һәм инде, әлбәттә, бу Татар энциклопедиясының 5-ші томы турында гомуми мәгълүмат бирүдән башлыйк. Искәндәр Язович, рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар, дуслар. Безнең билгеле булганча институтыбыз инде 20 елдан артык менә шушы зур проект өстендә эшли. Анысын сез барыгызда бик яхшы беләсездер дип саныйм. Бүгенге көнгә кадәр рус телендә 6 том энциклопедия дөнья күрде. Ул инде таралып та бетте дип әйтергә мөмкин. Хәзерге көндә институтыбызның коллективы татар телендәге басма белән мәшгуль. Һәм менә хәзерге көндә безнең әлегә 4 томыбыз бар иде. Менә без бүген сезгә басылып чыккан, яңа басылып чыккан 5-ші томны тәкъдим итәбез. Зур эш, бик күләмле эш. Мин монда әлегә менә шушы том турында сөйләгәнчә бер әһәмиятле моментка игътибарыгызны юнәлтәсем килә. Менә кай вакыт әйтәләр, менә сезнең институтыгыз нәрсә эшли, ул елына 4-5 китап чыгарасыз да, шуның белән мактанып йөрисез дип әйме. Менә безнең галимнәребез 20-30 монография чыгардылар дип әйме. Ләкин монда бит аерма бик зур, нинди басмалар. Менә безнең институтыбызның мәсәлән басмалары һичшиксез аерым монографиялардан, аерым ниндидер китаплар эзләнүләрдән бик нык аерылып тора. Чөнки бу гаҗәеп күләмле һәм бик үтә дәрәҗәдә җаваплы эш. Менә сез күз алдына китереп карагыз, менә хәзер мин 5-ші томны сезгә саннарда китерәм, аның характеристикаларын. 3824 мәкалә. 1500-гә якын биография, шәхесләр биографиялар. 950-дән артык иллюстрация. Һәм бит уйлап карагыз, һәрбер шәхес, һәрбер мәкалә, һәрбер вакыйга турында бүтән мәгълүматны табарга кирәк, тикшерергә кирәк. Чөнки энциклопедиядә бары тик төгәл мәгълүмат булырга тиеш. Шуңа күрә бу бер генә кешенең эше генә түгел, бу коллектив эш, бу зур коллектив эше, бик җаваплы эш. Чөнки энциклопедия үзенә күрә эталон булырга тиеш. Энциклопедиядә бирелгән мәгълүмат 1000 тапкыр тикшерелеп, укучыга төгәл мәгълүмат җиткерергә тиеш. Аның җаваплылыгын аңларга кирәк. Һәм менә без әле бүген монда башка басмаларда турында сөйләрбез, алар турында кыскача булса да мәгълүмат бирәбез. Ләкин монда әлбәттә эшнең ничек барганлыгын, аның эшнең алгоритмын аңларга кирәк дип саныйм. Менә бу очракта безнең 3-4 басма мәсәлән елда чыккан, алар һичшиксез теге русча әйтсәк весомый дип әйтәбез, әйеме? Башка басмалар белән чагыштырганда, теге дистәләгән басмага тора. Шуңа күрә монда монда теге чагыштыру бәлки кай вакыт коррект түгел дип әйтәм. Хәзер инде конкретрак менә шушы том турында әйтсәк, монда бары тик автоматик рәвештә рус теленнән тәрҗемә ителгән мәкаләләр генә урын алды дип әйтү дөрес түгел. Чөнки рус телендәге басмалар, алар инде моңа кадәр элегрәк дөнья күрделәр. Барыбер дөнья үзгәреп тора, мәгълүматларны яңартырга кирәк, тикшерергә кирәк. Барыбер ниндидер яңа вакыйгалар, ниндидер яңа шәхесләр, алар турында мәгълүматны кертмичә булмый. Шуңа күрә бу теге бары тик автоматик рәвештә рус теленә тәрҗемә генә түгел. Монда менә Рафаэль Валерьевич шушы төп эшне алып барган бүлекнең җитәкчесе, үзәкнең җитәкчесе, энциклопедистик үзәкнең җитәкчесе, ул избатлар. Менә мәсәлән монда 100-дән артык яңа мәкалә керде.
Анасын бит онытмагыз, монда теге автоматик рәвештә тәрҗемә итү ул җиңел нәрсә түгел. Автоматик рәвештә бит татар алифбасы рус алифбасыннан аерылып тора, кайбер сүзләр беренче томга керә, рус теленә тәрҗемә ителгәндә кайбер сүзләр икенче томга керә, кайберләр өченче томга керә. Һәм шуңа күрә монда теге бөтенләй тулысынча рус телле вариантның тәрҗемәсе яки автоматик рәвештә татарчага бирелүе түгел ул. Шуңа күрә буны яңа басма дип кабул итәргә кирәк. Бу яңа басма, яңартылган басма, яңа мәгълүматлар белән хәзерге көн мәгълүматларын бүгенге хәзерге көндәге булган үзгәрешләрне истә ала торган шундый бер басма дип кабул итәргә кирәк. Аннан соң тагын бер нәрсәгә игътибар итәм. Бу томда 3 хәрефкә караган мәкаләләр басыла. Димәк, Р, С һәм Т хәрефләре. Димәк, игътибар итәсездер монда рус Р хәрефенә керә һәм татар Т хәрефенә керә. Шуңа күрә монда татар исеме белән булган мәкаләләр Татарстанга караган, Татарстанның төрле оешмаларына караган мәкаләләр дөнья күргән. Шуңа күрә бу безнең өстебездә булган җаваплылыкны тагын да арттырды. Һәм әлбәттә менә сез бу томны ачып карасагыз, монда Татарстанга багышланган мәкалә яме, ул бик күләмле мәкаләләрнең, иң күләмле мәкаләләрнең берсе һәм менә монда никадәрле җаваплылык булырга тиешлеген шулай аңларга тырышыгыз. Чөнки менә төрле оешмалар Татарстанда булган хәзерге көндә министрлыклар, тарихта булган ниндидер учреждениялар, оешмалар. Бөтенсе монда керергә тиеш иде һәм керде, һәм һичшиксез ул тикшерелеп, төгәл, ачык бирелде дип санарга мөмкинлек бар, нигез бар. Һәм инде без бүген әлбәттә шушы том үзенә күрә безнең бер яңа баскыч дип әйтә алабыз, бәйли алабыз. Әле алдыбызда 6нчы том ул шушы проектның ахыры, ләкин бит әле 6нчы томда менә без бүген генә гыйльми совет утырышында шушы 6нчы томның торышы турында, аның өстендәге эш барышы турында сөйләштек. 6нчы том үзенә күрә йомгаклау, анда бит әле булырга тиеш күрсәткечләр, анда булырга тиеш ниндидер өстәмә мәгълүматлар, чөнки барыбер 5 томга кермәгән мәкаләләр, ниндидер төшеп калган, яисә өстәлергә тиеш булган мәкаләләр, алар 6нчы томга керергә тиеш. Шуңа күрә 6нчы том өстендә эш тагын да авыррак һәм тагын да катлаулырак булыр. Һәм тагын да җаваплырак дип саныйм. Һәм әле без бүген шулай ук сезгә безнең институт тарафыннан чыгарылган башка басмалар турында да бераз мәгълүмат бирмәкче идек. Менә алар сезнең каршыгызда. Минемчә безнең институт бик үзенчәлекле, бик җаваплы һәм бик безнең республика өчен кирәкле эшләрне башкарып килә. Менә сез күрәсез монда нинди басмалар ятканын. Алар турында аерым-аерым мин сезгә бераз сөйләп узыйм. Мәсәлән, менә күптән түгел генә сез сезнең кайберләрегездә катнашты ул чарада. Без үзебезнең Татары Казахстаны дигән энциклопедик басманы тәкъдим иткән идек халык дуслыгы йортында. Минемчә шулай бик кызыклы басма, чөнки Татарстан, Казахстан ул күптәнге тарихи элемтәләр белән бәйләнгән ике дәүләт, ике халык һәм Татарстан Казахстан белән бүгенге көндә дә бик актив мөнәсәбәттә тора. Татарстан тарихын һәм Казахстан тарихын бик күп җипләр бәйли. Казахстанда иң зур татар төркеме яшәгән беләбез, зур татар төркеме яшәгән беләбез. Татарлар Казахстан тарихында бик зур урын алып торганын беләбез. Хәзерге көндә дә татарлар Казахстан тарихында бик актив. Шуңа күрә бу басма минемчә бик файдалы һәм бик кызыклы, үзенчәлекле басма булып тора. Һәм менә шушы басманы без үзенә күрә бер серия башы дип күрергә теләр идек. Чөнки татарлар бит үзегез беләсез, бик чәчелгән, сибелгән халык һәм башка илләрдә дә татар төркемнәре шактый зур. Без шундай теләр идек. Мәсәлән, Азербайҗанда, яисә Үзбәкстанда, яисә Кыргызстанда татарларның тормышын яктырта торган шундый басмаларны әзерләргә. Ансы әле булырмы, булмасмы, барып чыгармы, барып чыкмас, икенче мәсьәлә. Ләкин ният бар, теләк бар, менә шушы юнәлештә эшне алып барырга. Тагын бер басма ул махсус журналистлар өчен Татмедиа белән берлектә эшләнгән, алар белән сөйләшүләр нәтиҗәсендә эшләнгән Татарстан Республикасына багышланган мәгълүмати шундый бер белешмә.
иллюстрированный справочник Республика Татарстан деп аталады. Махсус журналистларға һәм масса күләм шаралар өчен шундый үзенә күрә бер ярдәмчел бер басма булып без аны әзерләгән идек. Минемчә шулай шундый біраз қысқартылған формада ең кереклі мәгълүмат Татарстан турында, аның тарихы, аның мәдәнияты, аның халқы, аның иқтисади һәм сәяси үсеше турында, хәзерге көне турында мәгълүматлар шушы басмада тупланган. Һәм менә безнең соңгы елда басылып чыккан бик минемчә шулай ук бик үзенчәлекле һәм шулай ук бик зур хезмәт таләп иткән ике басмабыз бар. Анысы безнең югалган авылларга багышланган басма. Юкка чыккан, югалган, юкка чыккан авылларга багышланган басма. Ул минемчә шулай ук үзенә күрә бер гыйбрәтле басма дип атарым. Чөнки Татарстанда башка төбәкләрдә шикелле үк бик күп авыллар юкка чыккан төрле сәбәпләр аркасында, тарихи сәбәпләр, сәяси сәбәпләр аркасында, су күтәрелү аркасында, шуңа күрә аларны белү, алар турында мәгълүмат бирү, хәбәр бирү һичшиксез шулай бер яктан шушы авылларда яшәгән кешеләр өчен бик кызыклы, икенче яктан гомумән дәүләт өчен дә бәлки әһәмиятледер, чөнки үзенә күрә сәясәт төзергә кирәк бит, сәясәтне алып барырга кирәк бит. Ул менә шушы авыллар язмышы турында уйланганда, бәлки башка авыллар язмышы турында уйланганда нидер гыйбрәт алырга мөмкиндер. Һәм ниһаять тагын бер басма ул менә безнең август башында билгеле булганча Бүтән дөнья татар конгрессының курултайы булачак һәм бүтән төбәкләрдән, бик күп илләрдән делегатлар катнашачак һәм менә шушы курултай өчендә бик файдалы бер басма дип саныйм. Анда инде ул делегатларга таратылачак. Регионы компактное проживание татар дигән ул статистик мәгълүматлар Российская Федерация и Россия Федерациясында, димәк, кайсы төбәктә татарлар бар, шулар турында без менә шулай ук татарча әйтсәк, в емкой форме бирергә тырыштык шундый мәгълүматларны. Ничек яшиләр, нинди казанышлары бар, нинди шәхесләре бар, Татарстан белән һәм татарлар белән, Татарстанда яшәүче халык белән аларны нинди элемтәләр бәйли. Менә минемчә без бүгенге көндә безнең институт бик кызыклы һәм бик җаваплы юнәлешләрдә эш алып бара һәм безнең татар халкы өчен файдалы эш, безнең хөкүмәтебез өчен файдалы эш. Барлык кызыксынучылар өчен татар тарихы, татар мәдәнияте, хәзерге татар халкының халәте турында мәгълүмат эзләүчеләр өчен минемчә бик файдалы белешмәләр, шундый басмалар әзерләйбез һәм киләчәктә дә планлаштырабыз. Әле киләчәк турында сораулар булса, ансы турында да без сезнең белән сөйләшә алырбыз. Рәхмәт, бу әлегә кереш сүз дип саныйк. Әгәр дә сезнең сорауларыгыз булса, мин дә, безнең коллегаларыбыз да бик рәхәтләнеп җавап бирәбез. Менә мәсәлән, Арфа Вәлиевич ул сезгә түгәрәк мәгълүмат бирә алар шушы энциклопедия үстендә эш турында, менә бу басмалар турында, Фәрит Габдуллович безнең технологик перспективалар турында сөйләргә дип килгән иде. Аларында сөйләшербез. Әлегә 5нче томга кире әйләнеп кайтып, менә Рафаэль әфәнде сездән сорыйсы килә, аның мәдәни, милли кыйммәте, аның гомумән безнең өчен, татар халкы өчен кыйммәте турында сөйләп үтте бераз гына. Әгәр дә дәвам итсәгез иде, нинди кызыклы мәкаләләр урын алган, иң беренче чиратта без ниндиләрне укырга тиеш, мәсәлән, без журналистлар? Рәхим итегез. Әйтелде инде, әлбәттә, менә бу 5нче том бик әһәмияткә ия. Нигә диясез? Чөнки монда татар халкы, татар дигән исемнән, Татарстан дигән исемнән башланган. Чөнки монда Татарстан Республикасының тарихы, мәдәнияте, икътисады бирелә. Шул ук вакытта Татарстан Республикасының дәүләти хакимияте структуралары турында материаллар күп. Татарстанның төрле лаеклы исемнәр, дәүләт премиялары һәм башкалар да монда шул томга кергәннәр. Хәзер менә бер томда, әгәр инде рус телендә бу материал төрле томнарда булса, беренчедән алып 6нчыга кадәр, менә бу материаллар алфавит буенча инде 5нче томга калдылар. Шуны да әйтеп китәргә кирәк. Менә аларны без инде яңартып керттек. Чөнки мәсәлән, беренче том чыкты 2002 елда рус телендә, икенче томда 2005 елда рус теленә чыкты. Чөнки шактый вакыт үтте инде. Шуның өчен яңартырга туры килде. Чөнки яңартмыйча иске материал биреп булмый. Әйтеп китәргә кирәк, менә бит шулай ук зур
әһәмиятке ия булган татарлар дигән мәкалә бар. Татарларның, мәсәлән, ул шулай нидә инде рус телендә 5 том булды, монда да 5 томда, шуңа да карамастан инде рус телендә инде информация 10-14 елга кадәр, хәзер бит инде барыбер 5-6 ел үтте, аны да яңартмыйча без кертмәдек, чөнки яңартмыйча бит яңа ниләр информация бирмичә кертеп булмый. Менә бу том әйтеп була тулысынча Татарстанга багышланган. Әлбәттә, инде башка мәкаләләр дә бар, шуны әйтеп китәргә кирәк. Бу том Т хәрефе икелешкә бүленде. Чөнки менә бу том безнең бик зур булды. Әгәр без чыгарга булса 900-дән артык бит булырга тиеш иде. Без 700-дә күпме калды, Тны икелешкә бүлдек. Таюрскә хәлә җиткердек тә. Менә нишләп әле шуннан соң хәзер менә 6-нчы том өстендә эшлибез. Әлбәттә, менә бу тәкъдим ителгән 5-нче том әһәмияткә ия. Бу безнең өчен генә түгел, һәм халык өчен дә кызык, татарстанлар өчен дә кызыклы фактлар табалар анда бөтенсе дә менә бunda кертелгән яңа карашлар, чөнки карашлар энциклопедистлар әйтәләр, энциклопедия турында әйтәләр, нәрсә? Аласың да бер китап язасың, алай гына булмый икән шул. Мин 25 елдан артык эшлим энциклопедиясендә. Һәр мәкаләне тикшерә кирәк, һәр мәкаләне яңартырга кирәк, яңартмыйча. Әгәр бер генә хата тапсалар да, безнең татар халкы тертеп күрсәтергә ярата бит. Вот сез аны кертмәгән, сез аны белмисез һәм башкасы. Андый очракларга күп очрадым инде, әйтүчеләр бар, ләкин шул ук вакытта безгә ярдәм итсәләр иде шул әйтүчеләр. Без бик рәхмәтле булыр идек. Менә тәкъдим ит. Укчыларга нәрсә тәкъдим? Әлбәттә, менә бик кызганыч. Менә бу 5-нче том 500 экземплярда гына чыкты. Башка томнар без 2000-3000 экземпляр чыктылар. Бу 500 экземплярда. Кызганыч. Моның сәбәбе нидә? Сәбәбен инде директордан сорый аласыз. Искәндәр Аязович. Bütün авырлыкны bütün миңа bütün җавапларны миңа искә саласың инде. Миннән генә тормый, кызганычка каршы финанс мөмкинлекләрдән турды ул һәм шулай килеп чыкты. Кызганычка каршы бу том бары тик шундый тираж белән башлап чыкты. Шулай да менә бу 500 экземпляр ул инде китапханәләргә киттеме, сатуга чыктымы? Ул әлегә менә безнең кулыбызга төште, һәр безнең институт карамагында ул без аны өләшәбез әлегә менә республика җитәкчелегенә масса күләм чараларга планлаштырдык. Безнең исемлек төзелде инде һәм аларны без әлбәттә шулай китапханәләргә мөмкин кадәрле таратырга тырышабыз. Менә хәзерге көндә безнең институтка төрле районнардан килүчеләр бар. Көн саен 2-3 районнан килеп алалар ул томнарны. Без аларны бушлай таратабыз. Менә бигрәк тә китапханәләр һәм мәгариф учрежденияләр өчен. Татар Әйтеп энциклопедиясе. китәргә кирәк, милли китапхана алды инде. Интернетта кайчан укып булачак татар энциклопедиясын? Интернет турында без аерым сөйләшергә теләгән идек. Мин әлегә бары тик менә шу PDF формат турында сөйләмәкче, әйтмәкче бер-ике сүз әйтим. Менә сез беләсез, заманда татар иле дигән проект барлыкка килгәч, безнең энциклопедияның рус варианты 4 тома шушы сайтта урнаштырылган иде PDF форматында. Ләкин кызганычка каршы бу проект ничек дип дәвам тапмады дип әйтергә мөмкин инде, йомшак кына әйткәндә, һәм хәзерге көндә я ул ачыла, я ачылмый. Шуңа күрә без киләчәктә күрәсең бу сайтта аны яңадан урнаштырмабыз. Ләкин чарасын табарбыз һәм безнең хәзер инде бераз фикерләр башка юнәлештә. Без бер шундый бер зур проект өстендә эшләргә планлаштырабыз институтыбыз, ягъни татар электрон энциклопедиясын проектын тормышка ашырга тырышабыз киләчәктә. Анысы турында тәфсилләбрәк Фәрит Габдуллович сөйләр. Менә PDF форматы, ну, ничектер кызыксыну уята микән бөтен кешедә. Чөнки безнең халык я күнеккән, яисә кагаз вариантына, яисә инде интернетта эзләүгә күнеккән. PDF формат ничектер ул бір фотография, ничектер татарча әйтсәк, не вдохновляет.
Гафу итегез. Башта Фәрит әфәнде сөйләп бетерсен, ярыймы? Онытылмый. Сорауларга аннары урын вакыт бирәбез без. Безнең вакыт бар әле Рәшит әфәнде. Бераз гына сабыр итегез. Фәрит әфәнде, сез сөйләсәгез, шушы менә онлайн энциклопедия турында, чөнки ул шулай кызык мәгълүмат. Безнең өчен микрофонга рәхмәт итегез. Гомер үзгәреп тора бит инде, яңа технологиялар чыга. Шуңа күрә никадәр яхшы итеп кенә без бу китапны бастырсак та, никадәр аны күп сонда чыгарсак та, ул китап бөтен кешегә дә барып җитмәй. Чөнки безнең аны кулланырга теләгән кешеләр исәпләнә миллионнар белән. Тиражның саны ул йөзләр белән, меңләр белән генә исәпләнә. Шуңа күрә без үзебезнең институтның киләчәген энциклопедияның яңа форматына күчү турында менә бүген генә безнең гыйльми киңәшмә булды. Шушы киңәшмәдә бу яңа энциклопедия нинди булырга тиеш. Вот шуның турында сөйләштек. Ул икенче төрле аталачак инде, аның төгәл исеме булай була. Онлайн энциклопедия Татарика 2.0. Онлайн энциклопедия Татарика 2.0, аны аңлатсаң, бу энциклопедия булачак интернетта. Ул энциклопедияны һәр нинди генә бар, компьютер аша чыгарга була, ноутбук аша чыгарга була, планшетниклардан чыгарга була, мобильный телефоннан да чыгарга була. Хәзер битендә шундый принцип буенча кеше библиотекаларга барып бу китапны эзләп табып, аны укып утырырга вакыт тапмый. Аңа кирәк информация менә хәзер һәм тиз генә кирәк. Тиз генә. Русча атала здесь и сейчас. Менә шундый энциклопедия без эшләргә җыенабыз. Бу энциклопедияга Россия дәрәҗәсендә күләмендә алган чагында әле мондый энциклопедияның эшләнгәне юк. Но мин әйтеп китә алам инде чит илләрдә. Америка белән Англия бергәләп ясадылар онлайн энциклопедия, ул атала Britannica.com дип. Шушы Britannica.com дигән энциклопедия менә эшли онлайн. Көннең кайсы вакытына карамастан, синең кайсы җирдә яшәвеңә карамастан, синең интернетка керергә мөмкинлегең бар икән, син интернетка керәсең дә, адресны язасың да, сиңа уже информация килә шушы энциклопедияны. Менә шушындый без онлайн энциклопедия төзергә җыенабыз. Һәм иң мөһиме кайчан булачак ул? Менә аның кайчан була, иң беренче аның үз концепциясы бүген көндә бар. Бу концепция инде менә язылган иде, 60 биттән иде ул концепция. Без аны инде кыскартып 20 бит калдырдык. Менә шушы безнең стель артында утырган biz işimizdə bu konsepsiyanın avtorları. Монда аның аермалыгы 3 төрле. Беренчесе шул доступность турында әйттем. Икенчесе аның периодическая обновляемость. Ул бүтән мәгълүмат күбесе инде яңарып тора. Конечно, бар шундый мәгълүматлар, алар бер вакытта да искерми торган мәгълүматлар бар. Әйтик икән анда физика законнарын, химия законнарын, Ньютон законын аны беренчектә син аны яңарта алмыйсың. Ньютон законы шулай булып кала. Шуңа күрә без инде монда анализ ясадык. Шушы энциклопедиядәге 60% информация, мәгълүмат яңарып тора. Менә шуңа без аны онлайн энциклопедияда мөмкинлек булачак аны яңартып торырга. Шуннан бу энциклопедия инде программистлар тарафыннан эшләнәчәк. Аның без әйтәбез аның платформасы дип, аның үзенең платформасы була, ул интернетта була. Һәм язган һәрбер мәкаләне без шул ресурска, шул платформага урнаштыра бара алабыз. Әгәр дә үзгәреш була икән безнең дөньяда, бу үзгәрешне шунда ук кертә алабыз. Шуңа күрә ул онлайн дип аталады. Шуңа менә мондый проблемалар, монда тираж мәсьәләсе дә, яңарту мәсьәләсе дә, аннан соң
шығанаклар буларга тиешләр инде бик дөрес, объективный, достоверный информация без битендә. Менә шушы үч бигрәк тә өлештән торган моңа таләп шушындый. Бу онлайн энциклопедияны инде безнең республикада министрлар белән сөйләшенде, мәгариф министры белән, информатизация һәм элемтә министры белән сөйләшенде. Оларда без хуплау таптык инде. Безнең дәүләт органнары, кабинет министров белән сөйләшенгән, анда без таптык бу энциклопедияга кабул итү президент аппаратына кадәр бардык. Бүгенге көндә инде шушы энциклопедияны башлап җибәрү өчен финанс чыганаклар кирәк, чөнки бу энциклопедияда без текст кына укысак, онлайн энциклопедияда без карый да алабыз, укый да алабыз инде. Анда булган видео материалларны карый да алабыз, анда булган җырларны без тыңлый да алабыз. Biz bir үк вакытта укый да алабыз, тыңлый да алабыз, карый да алабыз режиме онлайн. Менә шундый аның өстенлекләре бар. Вот Россиядә бу эшкә инде менә без беренчеләрдән булып бу эшкә тотындык. Россиядә бүгенге көндә шушындый форматта эшли торган ике энциклопедия бар. Менә башкортлар алар әз генә башладылар. Бу эшне Башкортстан Республикасында һәм Россиянең зур энциклопедиясе, большая российская энциклопедия, аны онлайн форматка күчерергә дигән правительственный документ бар. Аны 16 елдан башладылар. Бүгенге көндә алар әле концепция төзү өстендә генә тотыналар. Концепт рабочий группа гына төзүләр. Безнең концепция инде академия безнең хөкүмәт кешеләрендә бар. Безнең академия, Фәннәр академиясында без аны тыңладык. Бүгенге көндә безнең гыйльми советта аны без инде утверждать иттек. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур, Фәрит әфәнде. Хәзер инде журналистларның сорауларына күчәбез. Бер үтенеч бар, сорауыгызны биргәндә зинһар микрофонга сөйләгез, чөнки безнең онлайн трансляция бара, безнең онлайн караучылар сезнең сорауны да ишетергә тиешләр. Рәшит әфәнде, рәхим итегез. Сорауыгызны онытмадыгызмы әле? Рәхим итегез. Микрофон. Журналист бүлдәгә тиеш һәм бу табигый иде. Шул вакытта гына ул җанны сөйләшеп була. Сорау үзгәреп китте. Менә сез мәгълүматлар үзгәреп торачак дидегез 60%. 60% үзгәреп торгач ул нинди энциклопедия була инде? Үзгәргән мөмкин 50% мәгълүмат. Бу сорамы? Бу сорау. Бу сорау булса мен булай дип җавап бирәм. Бүгенге көндә менә без шундый дәврдә яшибез. Мәгълүмат 5 ел сайын үргән адам үзгәреп тора. 5 ел сайын. Ул ел эчендә никадәр безнең яшәү вакытында нинди генә өлкәне алсаң да, фән өлкәсен аласыңмы, технологиялар өлкәсен аласыңмы, мәдәният өлкәсен аласыңмы, бөтен өлкәдә дә бара яңару. Без менә рус телендә талау высокотехнологичный эра дип. Вот шундый заманда яшибез. Шуңа күрә информация яңарып тора. Аның яңарып торуы дөрес тә. Менә бу сүзгә информация нәрсә ул? Бу понятие шул кадәр яңа понятие. Информация — это понятие, которое показывает степень разнообразия в системе диләр. Әгәр дә дөньяда үзгәреш барып тора икән, информация гел яңарып тора. Менә шундый җавап бирә алам мин. Рәхмәт. Тагын сорау бармы? Микрофонга сөйләйбез. Татар информ мәгълүмат агентлыгы, рәхим итегез, Мөршидә. Искәндәр әфәнде, менә сез әйттегез бит инде, институт күләмле эшләр башкара дип. Менә китаплар действительно без күрәбез күләмле хезмәт, менә кадрлар кытлыгы юкмы? Менә мондый хезмәтләрне башкару өчен бит инде белемле кадрлар да кирәк. Бу бик катлаулы мәсьәлә әлбәттә. Рәхмәт. Безнең заманда институтта ничә кеше эшләгән, Рафаэль Валерьевич? 109 кеше эшләгән инде. Менә күз алдына китереп карагыз. Хәзерге көндә безнең институтта
фәнни хезмәткәрләрне генә кисәк 55 кеше. Шуңа күрә бу бик зур безгә кыенлык китерә, әлбәттә, чөнки заманда зур бүлекләр бар иде, һәрберсе ниндидер юнәлеш өчен җаваплы иде. Шуңа күрә без менә хәзерге көндә менә бары тик шушы кешеләргә генә таянырга мәҗбүрбез, ләкин шунысы шатландыра, бу тәҗрибәле кешеләр, белемле кешеләр һәм шактый тиз эшли белә торган кешеләр, яхшы темп белән эшли белә торган кешеләр һәм җаваплы кешеләр. Анысы, әлбәттә, кайбер юнәлешләр өчен безгә, мәсәлән, кадрлар кирәк булыр иде, чөнки менә кайбер юнәлешләр өчен кытлык сизелеп тора, Тагын менә һәр нәрсә өстәп булыр миңа. Менә шулай дип җавап бирәм. Микрофонга мөршидә ишетелми. Микрофонга рәхмәт. Кытлык дидегез, менә кайсы өлкәләрдә ул кытлык, менә яшьләр килмиме университеттан, нәрсә моның сәбәбе? Беләсезме, беренчедән кытлык дип әйтү нәрсәдә ул? Менә ниндидер конкрет юнәлешләр буенча белгечләр җитеп бетми. Шуларны яктырту өчен, мәсәлән, төгәл фәннәр, авыл хуҗалыгы, медицина, спорт, Менә әгәр дә тарих буенча артык ниндидер коточкыч зур проблемалар булмаса, ләкин менә сәнгать мәсәлән, сәнгать буенча мәкаләләр язганда без инде төрле юллар эзләргә мәҗбүрбез, шуңа күрә менә профессионаллар, менә бу өлкәләрдә профессионаллар булса яхшырак булыр иде, әлбәттә. Ләкин тагын бер нәрсә менә дә авырлык тагын нәрсәдә яшьләр юк, яисә аз дип әйтеп була, төгәлрәк әйтсәк. Яшьләр фән өлкәсенә артык ашыкмыйлар. Чөнки монда эш хакы артык югары түгел, бик тиз арада югары эш хакына ирешү мөмкин түгел. Һәм әлбәттә бу бик яшьләрне монда артык кызыктырмый дип әйтик, бу перспективалар. Алар өчен урында юк. Ансы. Рәхмәт итегез, әфәнде. Бер вакыт энциклопедия институтын, тарих институты белән кушалар дигән сүз чыккан, ул инде ул сүз онытылдымы, яки шундый перспективаны көтәбез? Мин сүзне таратмадым, Рәшит әфәнде, һәм ул сүзне ишеткәнем бар, шул сүзне тараткан кешедән җавап эзләгез. Мин андый сорауларга җавап бирә алмыйм, комментарий бирә алмыйм. Без үзебезнең эшебезне минемчә бик перспективалы дип саныйбыз, безнең институтның перспективаларын күрәбез, киләчәккә оптимизм белән карыйбыз, шуңа күрә мондый гызыгы ниндидер имеш-мимешләрне берничә комментарий бирәсем килми. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Сезнең күптән түгел генә бит Казакстан татарлары дигән китабыгыз нәшер тәкъдим ителде, анда менә кергән Казакстанда яшәгән чыгышы белән Казакстаннан булган татарлар, әйтегендә Әхәт Агади, безнең танылган опера җырчысы Әхмәт Агади, аннары Мәскәүдәге атаклы продюсер да бар, анда исемен кызганычка каршы оныттым, Бари Алибасы. Менә бу шәхесләр, алар үзләре беләме шундый татарлар чыгарган китапларга кергәнен, аларга бу турда мәгълүмат биреләме? Без максатчан рәвештә аларга менә бу сез татар, менә сезнең турында мәкалә бастырабыз дип мөрәҗәгать итмәдек, әлбәттә. Ләкин алар бит инде билгеле булганча чыгышлары буенча татар кешеләре яисә ярым татар кешеләре, шуңа күрә алар турында мәгълүмат бирергә кирәк дип таптык. Ләкин белмәскә дә мөмкин. Кайбер чиракларда менә Рафаэль Валиевич турыдан-туры үзе дә Казакстанда да булгалады, беренче тапкыр ул анда безнең татар зыялылары белән еш очрашты, элемтәдә торды. Алардагы менә шундагы булган кайбер безнең милләттәшләребез бу эштә актив катнаштылар, ярдәм күрсәттеләр, алар мәгълүмат туплауда, аны тикшерүдә һәм шушы мәгълүматларны барлауда бик зур ярдәм күрсәттеләр. Алар турында мәгълүмат шушы җыентыкта бар, һичшиксез. Татар энциклопедиясын төзегәндә сезгә журналистлар, татар журналистлар ничек тә булса ярдәм итә аламы? Мәгълүмат эзләү буенча да, чөнки журналистлар да күп эшләр. Менә безнең бит инде мәкаләләр язылган чакта, монда инде Рафаэль Валиевич бәлки төгәлрәк җавап бирер. Мин саныйм шулай дип. Безнең хезмәткәрләребез алар бүтән булган мәгълүматны тупларга тырышалар.
Демәк, безнең вакытлы матбугат һичшиксез бу очракта безнең өчен бер бик әһәмиятле базис булып тора. Шуңа күрә журналистларның язмалары, бигрәк тә аерым шәхесләр турында булган язмалар безгә бик зур ярдәм күрсәтәләр, ярдәм итәләр без. Алар өчен һичшиксез журналистыбызга бик рәхмәтле. Рәхмәт. Тагын сораулар бармы? Рәхим итегез. Bir soru bilmekçiyim. Менә без инде безнең Мирас журналы буларак бик актив менә шушы татар энциклопедиясе белән аның шушы татар тарихы китаплары чыкты бит инде 7 томлыгы һәрберсе белән дә без актив эшлибез дип әйтик инде журналның үзе белән кулланма буларак безгә бик ярдәм итә. Һәрвакыт кирәк һәм ул бик беренче чиратта менә рәсемнәр мәсьәләсендә фоторәсемнәр, шәхесләребезне менә кайвакыт шәхесләребез килеп чыга, энциклопедия кул алдында эзли башлыйбыз. Кайвакытта менә килеп чыкмый рәсемнәрдә. Менә бу мәсьәләдә сезнең авырмы табырга кайбер мәсәлән Әхмәтҗановлар өлешендә кайберләре бар, Әхмәтҗановларның кайберләре юк, мисал өчен әйме бөтен рәсемнәрдә кирип бетмәгән дип әйтәсе килә. Шуларның табуларын ничегрәк алдагы томлыкларны чыгарганда бу эштә ничегрәк сезнең? Монда дөресен әйткәндә ике мәсьәлә килеп чыга. Беренчедән безнең критерийлар бар. Кемнеңдер рәсемен кертергә дәрәҗәсеннән чыгып, чөнки без ул критерийларга гына таянмасак, монда чын күләмдә хаос килеп чыгар иде, әйме. Шуңа күрә без шул критерийларга таянып, кемнеңдер рәсемен бирәбез, кемнеңдер рәсемен бирмибез. Икенче техник мәсьәлә бар, әйме. Техник мәсьәлә ул табырга мөмкинме, юкмы? Сыйфаты нинди ул рәсемнең? Шуңа күрә менә кайберләре бәлки кергәндер, кайберләренең бәлки сыйфаты безне канәгатьләндермәгәндер. Шуңа күрә шулай итеп килеп чыга да инде ул, әйме. Ләкин минемчә киләчәктә менә онлайн энциклопедиясе тормышка ашырылса, бу проект без инде күбрәк иллюстрация, күбрәк рәсем, күбрәк фото бирергә планлаштырабыз, күбрәк видео мәгълүмат, аудио мәгълүмат бирергә планлаштырабыз. Рәхмәт. Татар информ. Онлайн энциклопедияда менә бу ниләр ограничениялар булмый инде. Аннан соң менә без атыйбыз бит инде пользователь дип әйме интернетта. Кемдә нинди шундый ценный материал бар икән, ул материалларны алар безгә җибәрә алалар. Biz bu materiallarını koruyuz da, bizden ekspertlik komissiya şundan bizden uğraştırırız. Bundan da söz ilimde turunda şıkkaş, şunsun da etesim kele, cemaat bine, biz bitinde bine, bunda Rafael Veriş de aytı bozdu. Dige Tatarlar kelip zararlanalar, bine, mınsı dürüst yazılmagan, mınsı dürüst işlenmegen, mınsın hata ketken, mında deyip ayımı. Bizden halktan şunday bir motor sıfatı var indi, ayımı. Bu dige bir tarafsızlık деген нәрсе дә бит, әйме, шунысын да әйтергә кирәк, буны мактап кына әйтергә мөмкин. Шулай да кай вакыт менә басылып чыкты бит ул. Аны хәл үзгәртеп булмый, яңа тираж бастыру мөмкин түгел. Шуңа күрә без шушы хаталарны таныйбыз да, киләчәктә аларны җитештермәскә, булдырмаска тырышабыз дигән вәгъдә генә бирәбез, әйме. Менә онлайн энциклопедиясе булганда, әлбәттә безне менә бу мөмкинлек һичшиксез тагын да шатландыра, күбрәк шатландыра, чөнки төзәтмә кирәк икән, нәрсәдер үзгәртергә кирәк икән, без аны тикшерәбез, кеше мөрәҗәгать итә, без аны тикшерәбез, кирәк чакта бик тиз арада ул төзәтмәне кертә алабыз. Онлайн энциклопедия шундый бер өстенлеге бар дип әйтергә мөмкин. Менә бу онлайн энциклопедия минем аңлавымча бер төрле Википедияны хәтерләтәчәк инде. Сез менә шул Википедиядан ни дәрәҗәдә файдаландыгыз, ни дәрәҗәдә ышанасыз? Википедия менә онлайн энциклопедия дигән төшенчәгә туры килә, ул бер генә ягы буенча килми. Ул доступность анда һәр вакытта да, обновляемость һәр вакытта да була, әмма ләкин аның дөрестлеге, хаклыгы өчен бер кеше дә җавап бирми, җавап үз өстенә алмый. Чөнки ул энциклопедияны бөтен дөнья халкы баса, төрле телләрдә ул чыга. Безнең менә бу булачак онлайн энциклопедияда анда ике дәрәҗәдә тикшерү була. Беренче дәрәҗәдә килгән материалны фактологически тикшерәбез без, разработчиклар фактологически дөрес булды дисә дә, без аны более детализированный тикшерү үткәрәбез. Әгәр дә без тапмасак, бер килә алмасак, бер төрле төшенчәгә biz şuşunday fikirler var bu әйбер турында, менә икенче дә fikirler бар дип, беренче fikirinde күрсәтә алабыз.
Менә шушының белән тисенлеге бара. Бер мондый тәгаен сорау бар. Менә татар сүзен әйтүне төрлечә аңлаталар. Татар сүзен кемдер аңлата, ул татар шит кеше дигән мәгънәдә дип. Әйтик, Алматыда яшәүче Мөнир Ергезин аңлата, татар ул Кытайлар безгә биргән исем, ул күн эшкәртү, күнчеләр, күн осталары дигән мәгънәдә дип. Сез белән монда татар сүзен ничә төрле мәгънә урнаштырдыгыз, аңлату? Басма варианттамы? Рафалов. Biz bu meselege tarihi gözlükten karıyız. Ali Hamanda bu meselege nokta koyulmagan, bu Tatar'ın kilip çalışı turunda eş fikir var. Bulgaristar fikri, Tatarçılar fikri, hem başkalar fikir var anda. Bir uydasıdan açıp karasağız, Tatar degen makaleni okusağız, Tatarlar degen makaleni okusağında bütün şey yazılgan birinciden. İtimologiya elbette buna Tatar sözünün bir ağır Hamandalya ulu açıklanıp bitmegen, hemmesi de bizim Tatarlıktan neydi sözden kilip çıkan eyti almayı. Şulay yok bit, ul Tatar sözde cıyılma etnonim buna. Ali Tatar halkı işi bitken misin? Tatar halkı jıyılma, Tatar etnonimi jıyılma tugul. Etnonima. Tatar halkı jıyılma. Söz etnonim jıyılma gınar ol. Jıyılması ol bitin, anda işi bitken Tatar halkı. Мына шундай менде һәр вакытта да менә энциклопедия төзегәндә менә шундай сорау туа. Эше биткән безнең татар халкы. Һаман без бер-беребез бүләбез мишәрләргә, типтәрләргә, казанлар һәм башкаларга, Себерләргә. Себергә барсаң, Себердә инде алар әйтәбез айрым халык дип. Менә шул ягы да бар. Әлбәттә төшенчәне менә анарга менә төшенчә буенча ноктаны безнең татар галимнәре һәм башка галимнәр куярга тиеш. Энциклопедия да әлбәттә без күрсәттек. Нинди фикерләр бар татар төшенчәсе буенча, татар сүзе төшенчәсе буенча һәм башкалары. Менә әгәр бәлки безнең фикер дөрес түгелдер, но без менә бу фикерне галимнәрнең тәгълиматларына таянып эшләдек. Рафаэль efendi ben anladım. Ben hayalde kütken idim sizin cevaptan, etimologik, filologik yaktan. Ben ikisini gösterdim. Birisi şiit kişi digenle, ikincisi usta kunçiler digenle. Mene şular 1, 2, 3, 4, 5 deyip sanıyorlarsınız mı? Әйтәм бит. Монарга ноктаны галимнәр куярга тиеш. Рәхмәт, Татар информның тагын сорауы бар иде. Минем бер сорау менә сез тәмләп онлайн энциклопедия турында сөйләдегез, әйбәт. Аңлавыбыз буенча ул битендә бик күләмле, масштаблы хезмәт. Менә һәм ул даими финансны сорап торачак. Ул финанслау кем өстендә була һәм ул гомумән ничә сумга төшәчәк, ул битендә монда уйларга да куркыныч. Ничә сумга икәнлеген шаңалап кына булган әлбәттә. Без аны күрәбез дәвамлы проект итеп. Ягъни ул теге менә 5 елга гына планлаштырылган нәрсә түгел. Минемчә ул шул даими барырга тиеш. Чөнки дөнья үзгәрә, һәм үзгәртүләрне текстка кертергә кирәк, бөтен яңалыкларны өстәп шуңа күрә ул без аның нигезен төзибез дә, аннан соң инде бары тик яңарту турында гына кайгыртырбыз дип планлаштырабыз, әйме? Шуңа күрә әлбәттә без аны республикабыз өчен актуаль проект итеп күрәбез. Шуңа күрә минем уйлавымча ул дәүләт бюджет нигезендә финансланырга тиеш дип саныйм мин, әйме? Чөнки менә без инде аны бу фикерләрне җиткердек җитәкчелеккә, без аны менә шул фикер алышкан вакытта минемчә хуплау таптык, ләкин әле түгел саннар турында, түгел суммалар турында сүз алда. Хәзерге көндә мин сезгә андый мәгълүматны, түгел мәгълүматны бирә алмыйм. Ул иҗтимагый яктан бик актуаль проект буларак планлаштырылган, шуңа күрә һичшиксез беренче вакытта ул бушлай файдалана торган проект булачак. Ләкин киләчәктә күрәсең, подписка дигән нәрсә булырга мөмкин. Кемгәдер бәлки менә шушы бәлки бушлай бирелә торган мәгълүматты җитеп тә торыр, кемгәдер тирәнрәк, киңрәк белем кирәк булганда, ул вакытта инде символик шундый үзенә күрә подписка дигән нәрсә булыр. Ул гомум таралган практика, ул бөтен дөньяда шулай. Һәрбер энциклопедияны аласыз икән, шул Британиканы аласыз икән. Анда кичкенә генә мәгълүмат бирелгән, кыска гына мәгълүмат бирелгән, сине канәгатьләндерә икән, рәхим ит. Ләкин күбрәк мәгълүмат алырга телисең икән,
күпмедер символик рәвештә акча түләсең ул теге юридик ниләр шәхесләр өчен дип әйтгәндә яисә аерым кешеләр өчен шундый бер тәҗрибә бар. Без дә шуны планлаштыралар булыр дип планлаштырабыз. Рәхмәт. Тагын бер сорауга вакыт калды. Гадел, сезнең сорау бар идеме? Бирәс? Электрон вариант ул параллель ике телдә булачак. Параллель. Без аны айрым бар тик русча гына чыгармыйбыз. Айрым мәкаләләр баштан ук татарча язылачак, айрым мәкаләләр баштан ук русча язылачак, ләкин алар бөтенсе параллель барачак менә шушы ике телдә. Киләчәктә без теләр идек, һичшиксез бу мәгълүматларны шулай инглиз теленә дә чыгарырга, бастырырга онлайн вариантта һәм Ondan soң Искәндәр Әзиш басма вариант менә хәзер безнең татарча 6нчы том чыга һәм онлайн энциклопедия әйтәм бит ике телдә параллель барачак. Рус һәм татар телендә. Ondan соң безнең шундый төшенчә бар бит инде, транслитерация дигән әйбер бар. Татар сүзләрен латин хәрефләре кулланып, менә латин графикасында укырга мөмкинлек булдыру дигән безнең шундый тоже бар план. Чөнки кириллицада укый белмәгән җирдә яшәгән татар халыклары аны укый алалар. Гомумән интернетка бу энциклопедия чыгу белән бөтен дөньядагы бөтен кайда гына яшәсә дә аңа кергә була, укырга була. Рәхмәт. Һәм инде Мондагы журналистларга булачакмы инде, ну теге килгән кешеләр өчен димим, мондагы басмаларга килеп алырга буламы сездән инде? Яхшы. Рәхмәт, матбугат конференциясын төгәлләргә вакыт. Зур рәхмәт килгәнегез өчен. Әйе, рәхим итегез, рәхим итегез. Мин монда йомгак итеп шунысын әйтәсем килә, хөрмәтле журналистлар, сезгә менә бу кызыксынуыгыз өчен һәм биргән сорауларыгыз өчен бик зур рәхмәт. Киләчәктә безнең әле очрашырга сәбәпләр булыр, чөнки менә мин теге анонс ясап әйтим инде, быел гына безнең мәсәлән бик минемчә бик кызыклы басмалар планлаштырылган. Менә тиз арада, хәтта шушы җәй айларында Татарстан табигатына багышланган бик матур, сыйфатлы энциклопедия дөнья күрәчәк. Табигат һәм табигый ресурсларга багышланган. Аннан соң менә ел ахырына кадәр без бик матур минемчә шушы безнең Татарстан АССР юбилеена әзерлек кысаларында бик ике әһәмиятле басма планлаштырабыз. Аның берсе безнең хөкүмәт органнарына һәм шуларның тарихына багышланган. Ул шулай аның буенча инде карар бар. Ул ел ахырына дөнья күрер дип ышанабыз. Һәм безнең республикабызның конституциясенең 25 еллык юбилеена без Татарстан символикасына багышланган басма әзерлибез. Шулай яхшы сыйфатлы, димәк конституция, герб, флаг тарихына өч телдә булырга тиеш, рус, татар һәм инглиз телендә. Бу басмалар шулай үзенә күрә очрашу өчен бер нигез булыр дип ышанабыз. Тагын сезнең белән очрашып, алар турында да сөйләшербез дип планлаштырабыз. Рәхмәт. Рәхмәт үзегезгә. Хәерле эш көннәре барыгызга да.